Yazgı жылы сәлем sizге хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Май кояшы күңелләрне җылыткан мәлдә TMTV каналында яшьлек тавышы хит парады старт ала. Бүген аның алып баручысы мин Байбулат сезгә зур сәламнәр юллап тапшыруны башлыйбыз. Кызганыч, ләкин бу атнада Лилия Шакирова хит парадыбыздан төшеп кала. Аңа алга таба зур уңышлар теләп, хәзер инде аның җырын тагын бер кат тыңлап узыйк әле. Жир яктырткан су таңнар өчен, рәхмәт Раббым әнкәм диярмен. Эльвина Галимова, әлеге исем яшьлек тавышы хит парады кысаларында инде шактый танылган. Ә менә бик тиздән инде барлык Татарстан һәм Башкортстан халкына да танылачак дип ышанып калабыз. Чөнки Эльвинаның киләчәге чыннан да зур. Аңа инде уңышлар телибез һәм җырын бергәләшеп тамаша кылыйк әле. Патшасы бұл қышның талда екені яса, күңіл толы хислеріне білмеймі қояса. Келеріңді біліп күттім, қойшанда бір келерсің, бәкіткейім сен ол дейіп, яндарымда ерірсің. Келеріңді біліп күттім, қойшанда бір келерсің, бәкіткейім сен ол дейіп, яндарымда ерірсің. Күз алдына кетерімді, өз алдыма айылмаям, тағын күтме күтермен деп қайшағында маңаям. Келеріңді біліп күттім, қайшанда бір келерсің, бәкіткейім сен ол дейіп, яндарымда ерірсің. Келеріңді біліп күттім, қайшанда бір келерсің, бәкіткейім сен ол дейіп, яндарымда ерірсің. Тик барыбер син килерсең, көтүем бушка түгел. Килереңне белеп көтәм, шуңа сөенә күңел. Килереңне белеп көтәм, кайчанда бер килерсең, бәкеткәем син ул диеп, яндарымда ерерсең. Килереңне белеп көтәм, кайчанда бер килерсең, бәкеткәем син ул диеп, яндарымда ерерсең. Бәкеткәем син ул диеп, яндарымда ерерсең. Biz алга таба дәвам итәбез һәм чираттагы резидентны сезгә тәкъдим итәбез. Популяр җырчы, яхшы кеше, күпләрнең яраткан җырчысы Илшат Хамадиев. Хәзер инде җырын тыңлыйбыз. Yanımda oturasın, lakin sen bir kerak. Нәрсәдер эзлисең күзләремә карап, мин карыйм күзләреңә. Синең матур күзләреңә алып китәләр сине поездлар. Урманнар, таулар, елгалар, шундый ераклыклар. Узаккамы
ayırılar. Quyosh duvar qalqiray, pochta sandığın bir gün aşırsın şulay. Gadi konvert yaz sözün kırırsın, alarsın anı şiirimni okursun. Yanında ko'ngil har mezgil suluşunda, qo'limda qo'lim yurakda qarashingda. Bışıldap duran senin ismingni, duyasındır men yanında ekanni. Senin havam, eminetdem. Bu bizning yurt, munda yaşar biz birdem. Bu ujmoqning maturligi cheksiz, munda yalg'iz yashaw butunlay ma'nosiz. Biz hit paradımızda alğa taba devam etamiz. Hem şiratda Elvira Muhammadova. Şulay oyunda o'zining shab jiri bilan barliq televizor qarovchilarimizni o'zine qaratib turgan jirshi bugun tag'in bir bosqich ustga ko'tarildi. Qutlaymiz albatta, ham so'zni o'zine topshiramiz. Bir güldürədim, min yıllatda dünyay. Bir yürüysen şatlanıp, bəxit qışı tutqanday. Bir yürüysen köyünüp, sağışı tıyıtqanday. Bəxit kilsə kilə ul, lotereya atqanday. Du-du-du-du-du-du, aşk özünü dünya bu, aşk özünü dünya bit bu. Dünya hay, bizning babay aytgandi, bizning ishi unganға ikki dünya bir kindi. Ha dünya, qo'yasin jilaya, shodlik qayg'u barisi shu bir sizga soya. Du-du-du-du-du-du, aşk o'zingni dünya bu, aşk o'zingni dünya bit bu. O'tgan g'imir oqqan suv, akiylashak yozlariday kelar deyib kutamiz muhabbat nozlariday. Turmush tuzli suv kabak kela ona o'shasi, olda yoqdi kelashak bor bit g'imir keshasi. Du-du-du-du-du-du, aşk o'zingni dünya bu, aşk o'zingni dünya bit bu. Du-du-du-du-du-du, aşk o'zingni dünya bu, aşk o'zingni dünya bit bu.
Liliya Yaguda Safar. Dostlar, ittəşlər, әлеге исемне siz яхшы беләсез, чөнки ул кайчандыр яшьлек тавышы хит парадында катнашкан җырчы. Шулай ук инде әлеге хит парадта беренчелекләрне алып торган җырчы. Һәм менә ул янәдән безнең белән, һәм шулай ук инде аның планнары зурдан дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә без инде әлбәттә ышанабыз аңа һәм җырын бергәләшеп карап узабыз. Тукта башка келеме хаман сені ойландым. Ялғанмен қылмашыма темені. Махаббат ялкынын сөндірді, сен өзін яраттым назлардан, негедір сен күлді. Мен түгел бары сен ғайыплы, барсына келемін яныңа дейіплі ұшқыныма. Тукта башка келме хаман сені ойлан дейме, ялған белен тұрмашыма тиме, менен тиме, тиме. Тукта башка келме хаман сені ойлан дейме, ялған белен тұрмашыма тиме, менен тиме, тиме. Бары тик бәхетле булырга теләдең, бит синнән башканы күрмәде күзләрем. Өметләр каядыр, күптепләр югалды, янәт дигәнен вакытлар тукталды. Хайкылды, шайкылды, күннәләдә хисләрем, әйтерсең калмады әйтергә сүзләрем. Мөхәббәт сөюгә лайыклы түгелсең, үткәнне сагынып күз яшен түгелсең. Мөхәббәт сөюгә лайыклы түгелсең, үткәнне сагынып күз яшен түгелсең. Тукта башка килмә хаман сине ойлан дейме, ялган белән тормышыма тиме, минем тиме, тиме. Тукта башка килмә хаман сине ойлан дейме, ялган белән тормышыма тиме, минем тиме, тиме. Радик Шарафиев. Әлеге исем сезгә бик таныш. Әйе, әлеге егет Яңа йолдызның беренче сезон финалисты. Шулай ук инде күпчелек җырлар автор дип тә таныйбыз без аны. Кыскасы, Радик, син афәрин. Син молодец егет. Сине котлап, тәбрикләп, алга таба сүзне үзеңә тапшырабыз. Рәхим ит. Күзләремә туры карама, хисләремне инде алдама. Йөрәгемдә сиңа урын юк, синнән башка якта минем юк. Карама, янама, мин сине сагынма. Карама, янама, мин сине сагынма. Карама, янама, мин сине сагынма. Карама, янама, мин сине
kaplandı. Yaratığın bir mizgil güne, hıyanetin köngülne tülle. Qalama, yanama, min seni sağınma. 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 Yazak bikle köpten yürekке, yaralanmam kabat sevgiye. Kilmez ilhar mine aldama, min sağınmam sine sağınmam. Qalama, yanama, min seni sağınma. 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 Dostlar, siz TMTV телеканалында эфирда Яшьлек тавышы хит парады үз эшен алга таба дәвам итә. Чираттагы резидентыбыз Айгөл Мирхашимова. Айгөлнең җырлары бик күп тамашачыларның күңеленә кирип калды. Димәк, җырлар дөрестән дә шәп, җырлар дөрестән дә күңелгә керә торган. Айгөл, сиңа алга таба зурдан-зур уңышлар телибез һәм инде әлеге шәп җырларның берсен бергәләшеп карап китәбез. Сиңа булган яшереп йөрим иркән, сөюем ялкынын да мин янамын белсәң икән. Сине сөя карашларым ничек аңлатым икән, яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән. Сине сөя карашларым ничек
Тик мине генә күрер синең күзләрең. Мине генә сөяр синең йөрәгең. Сине сөя карашларың, ничек аңлатты микән? Яннарыңа ничек итеп мин үзем барыйм икән? Сине сөя карашларың, ничек аңлатты микән? Яннарыңа ничек итеп мин үзем барыйм икән? Сіз білесізме, хит-парадқа келіп кіру білән бірінші урыннарда басып тұрышы жыршылар бар. Андайлар рәтінде Эльмира Сафина. Мына шулай шәп башлап жибәрде, һәм шәп дәвам итә. Иң мөһиме, дәвам итәчәк тә әле дигән ышанычта калабыз. Әлбәттә, котлыйбыз, тәбриклибез һәм инде Эльмираның шәп җырын бергәләшеп карап китәбез. Ходай биргән әниләргә шиксез бетмәс сабырлык. Көчтә биргән куәт, Аллаһ өстерерлек. Бишек шырын тыңлап үстек, ачтың дөньяга кабын. Яшьлегеңне кызгамыйча бирдең син матур көнне. Авырганда керфек какмый яннарымда утырдың. Кысып чылый кочагыңа җир, дабалтан сакладың. Ягын күлгә киттең, әнкә сиңа мең рәхмәт. Аллаһ бирсен узарга гомереңдә.
Бик тиздән без абсолют хитны да билгеләячәкбез. Әлегә барлык катнашучылар белән тагын бер кат танышыбыз әле. Игътибар экраннарга. Кояш туар, калкырай, почта сандыгын бер көн ачырсың шулай. Гади конверт, яз сүзен күрерсең, алырсың аны шигыремне укырсың. Aşk gözünle dünya bu, aşk gözünle dünya bit bu. Tukta başka kelime hamon seni huylan dime Yalhan bilen turmuşuma dime minin dime Qarama, yanama, men seni sog'alma. Qarama, yanama, men seni sog'alma. Sine siye qarashlarım nişik anlattım iken yanlarına nişik gidip men özüm barım iken Yakın kuyta gittin Anıtarsın aman Чираттагы позицияда беләсезме кем? Әлеге шәхес җырчы гына түгел, ул әле алып баручы да. Чөнки TMTV телеканалында яшьлек тавышы хит парадының алып баручылары составында. Шулай ук әле җырлар да иҗат итә. Кыскасы, бик талантлы кеше. Ул Айгөл Закирҗанова. Айгөл, котлыйбыз, тәбриклибез, уңышлар телибез һәм җырыңны тыңлыйбыз. Ayılı kişiler samim hisleri barısı kalgan Qavatılanımı kiri qaytımı yol yoğalgan Şeşek zımman mattur bulgan yaşlık ömürü Sağınırlık yok sınırlık hattirellerini Yaşlığımdan deştim, küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ötken izlerim Yaşlığımdan deştim, küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ötken izlerim Uşar hıyalı bulğanı kişili tilek Moңlı bulğanı jırlı bulğanı minnim yürek Uyları bulğanı yolları bulğanı sayılanılgan Kileşekке yaşlığımdan yol salıngan Yaşlığımdan deştim, küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ötken izlerim Yaşlığımdan deştim, küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ötken izlerim Küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ötken izlerim Yaşlığımdan deştim Küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ötken izlerim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ötken izlerim
Шулай иттереп, яшьлек тавышы хит парады буйлап музыкаль сәяхәтебез ахырына таба да якынлашты. Хөрмәтле дуслар, барыгызга зур рәхмәтләр әйтәм. Күңел тынычлыгы, яхшы кайфләр теләп, сезнең белән сау булашам. Студияда мин Байбулат булдым. Барыгызга да пока.